Сәлам малайлар һәм кызлар. Татар музыкаль авангардының 19-нчы чыгарылышы эфирда. Хукук сакчылары Мария Голуб эшенең гаепләрен эзләп, Пугачева яңадан сәхнәгә кайтырмын дип шаулашкан арада, мин сезгә үз эстрадыбызда ниләр майтарылуын үз күзләрегез белән карарга тәкъдим итәм. Бүген сезгә сөйләнәсе яңалыклар. Алсу Абелхановага респект. Ул икенче тапкыр әни булган. Илмира Нагыймовага кияү мәхер бүләк итеп, алтын алкалар бүләк иткән. Ринат Рахматуллин нинди машина алуын һәм ни өчен юл һәлакәтенә еш очравын ачыкларбыз. Коллегам диджей Рәмзиянең игезәге барлыгын белә идегезме? Белмәсәгез, таныштырам. Айгөл Бариева имиджын үзгәрткән. Килешкәнме? Бергә карыйк. Вероника Кузнецованың Америкадан кайтарылган ботильоннары 45 000 сум тора. Ел вакыйгасы Татар җыры фестивален тарихи горурлыгыбыз булган Казан Кремль белән нәрсә бәйли? Ачыкларга тырышыйк. Инде традицион булырга өлгергән кунак клип рубрикасы контакт шелтәрендәге йолдызларның берничә сәер фоткасына күзәтү, ә кунакта быел ГИТИС студенты булган үзебезнең Гөлназ Батталова. Беләсездер, Алсу Абелханованың беренче улы Әмир исемле иде. Шуңа бәлки икенчесе кыз булыр дип өметләнгән җырчы. Тик Ходай аларга бу елда ир бала насыйп иткән. Әмма Алсу моңа һич тә аптырамаган. Интуитив рәвештә мин аның малай икәнлеген сиздем дип елмая җырчы. Сабиның буе 55 см, авырлыгы 3 кг 900 грамм икән. Кайту белән хәзрәт килеп аңа Солтан исеме кушкан. Хәзер Алсуның эше бик күп. Бу ел өлкән улы Әмир 1нче сыйныфка укырга кергән бит. Шунлыктан аның тау чаклы үй эшләрен карыйсы һәм бәләкәй Солтанны да дөнья белән таныштырасы бар. Ә шулай да сөйкемле әни бик бәхетле. Сау-сәламәт бала карау берни түгел. Күңел тыныч булганда барына да өлгереп булады ул. Бәлки өченчегә кыз артыннан да барырлар әле. Без дә җырчыны икенче тапкыр әни булуы белән котлыйбыз. Улларын исәнлектә, муллыкта тәрбияләсеннәр. Шәп егетләр әнисе булырга язсын аңа. Насыплар булды бүген дә күрешеп хәл белешергә, әрәмгә үткәрмигәле бергә чакларны. Җаннарыбыз китә өреп, әнә ничекләр үздереп, җырлый гүзәл Казаныбыз сандугачлары. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Ömürge jırlap yaşarge, tuğanlar deyip deşerge, nasiplar etsin Huday. Sitkendey sihirli nurun ağılada ağılamın, jilkündürüp көңелләргә килеп урала. Әйтер сүзен әйтә белеп, ни генә күрсә дә түзеп, яшәр халкым җырларыбыз исән булганда. Әй минем якын дусларым, күрмик язмыш сынауларын, тынмасын гармун курай. Ömürge jырлап яшәргә, туганнар дип дәшәргә, насыплар итсен Худай. Узган атнада Илмира Нагыймованың никахы булган. Традиция буенча яшьләр гаиләләренең туган көнен кыз ягында Менделеевскта уздырганнар. Кияүнең шулай ук сәхнәгә күтәрелеп килүче яшь башкаручы Руслан Керамудинов икәнен дә исегезгә төшереп үтәм. Алар музыка училищесында танышканнар. Тик араларындагы мәхәббәт соңра кабынган. Никах темасына әйләнеп кайтып, кияү егете кәләшкә мәхер бүләк итеп, алтын алкалар бүләк иткәнен дә әйтеп узыйм. Ә туйны алар декабрьдән дә калдырмаска планлаштыралар. Без Илмира өчен бик шат. Аны котлыйбыз. Дөресрәге, аларны котлыйбыз. Мәхәббәтегез гомерлек булсын. Ә туй хакында алдагы тапшыруларда әле сөйләрбез. Белсәң иде мин бит бәхет, юлларыңа синең белән генә чыктым хыялымда. Югалтмыйча өметемнең бөртегенә дә күз карасы, кебек саклыйм күңелемдә. Буламасың синнән башка яшәп, нигә әле нигә сорамыйсың? Сөю белән тула йөрәгемә бүтән берәү, хәзер сыямасың, синнән башка яшәп буламасың. Буламасың
Узган тапшыруда мин сезгә җырчылар үз автоклубларын булдырмакчы дип сөйләгән идем, хәтерләсәгез. Шул темага тагы бер яңалык. Ринат Рахматуллин Chevrolet Epix'ын сатып, яңа Honda CR-V сатып алган. Бу машина якынча 1 миллион 100 сумнан 1 400 сумнар тирәсе тора. Хәзер Ринат Рахматуллинның ни өчен ай сайын концертлар куюын аңладыгызмы инде? Шаяртан билгеле. Машина һәм Рахматуллин дигәндә бер нюанс бар икән. Ринат абый руль артында аварияларга бик еш эләгәм ди. Арып руль артына утыруга җырчыны йокы баса икән. Шуның аркасында бик җитди хәрәкәтләргә дә очраганы бар. Җырланасы җырлар өйдә гаилә көткәндә Ходай саклыйдыр инде ди Рахматуллин үзе. Шулай булсын, рульдә һәркем исән сау йөрсен. Ринат абыйга килгәндә әлеге машинасы бәхетле булсын һәм аварияларга бер дә эләкмәсен дип телик. Уңышлы юллар аңа. Пип-пип. Ашуланып миңа китеп бардың, яңгыр арасында югалдың. Үпкәләткән булсам гафу ит, синсез миңа бу дөньяда кыен бит. Тукта яңгыр яума әле, сагыш басты күңелемне аңла әле. Син кайдасың сөйгән ярым, кайда син? Үзләп сине тәрәзәдән көтәм мин. Күзләрдән соң нигә җәйләр килми, кабат очрашырбызмы белмим. Өметемне өзми көтәм сине, күңелемне юат минем киләле. Тукта яңгыр яума әле, сагыш басты күңелемне аңла әле. Син кайдасың сөйгән ярым, кайда син? Үзләп сине тәрәзәдән көтәм мин. Тукта яңгыр яума әле, сагыш басты күңелемне аңла әле. Син кайдасың сөйгән ярым, кайда син? Үзләп сине тәрәзәдән көтәм мин. Үзләп сине тәрәзәдән көтәм мин. Үзләп сине тәрәзәдән көтәм мин. Коллегам Татар радиосы диджее Рәмзияне бер көнне эфирда утырган чакта курсташ кызы шалтыратып, оптыратып бетергән. Дус кызлары финанс һәм икътисад институтында Рәмзиянең игезәген күргәннәр. Рәмзия дип кычкырып чакырганнар аны, ләкин ул туташ борылып та карамаган. Шунысы кызык, чынлыкта Рәмзиянең игезәк сыңары юк. Әйе, мин тикшердем. Ләкин аның Рәзинә исемле бер туган сеңлесе бар икән. Һәм алар бер-берсенә ике тамчы су кебек ошаганнар. Хәтта ничә ел буе бергә укыган дус кызлары да Рәмзияне сеңлесе белән бутыйлар. Мондый хәлләр әле еш кабатланыр мөгаен. Чөнки Рәзинә апасыннан үрнәк алып, быел финанс һәм икътисад институтына укырга кергән. Рәмзия әйтүенчә, аларның охшашлыгы тышкы кыяфәт белән генә шикләнми. Тавышлары, сөйләү рәвешләре дә бер төрле икән. Рәмзия белән сеңлесенең ни дәрәҗәдә ошаганлыгын сез дә күреп узыгыз. Шоу-бизнеста имидж үзгәртү кирәк нәрсә. Беренчедән, тамашачы артисттан һәрчак үзгәреш көтә. Икенчедән, масса күләм мәгълүмат чаралары сине искә төшерү өчен тагы бер мөмкинлек. Рус чит ил эстрадалары өчен образ үзгәртү табигый хәл булса, татар артистлары моңа әллә ни игътибар бирми кебек. Иң яшь үзгәрүче чит ил йолдызы дигәндә күз алдына һичшиксез Lady Gaga килә. Ә бездә иркә дип әйтергә мөмкиндер. Чөнки без аның сәхтә костюмнары да, стиле дә үзгәреп торуын бергә күзәттек. Американский косичкамы, кара карымы, блондинкамы шактый экспериментлар булды. Ә менә бүгенге героинябыз Айгөл Бареева. Ул узак кына үстергән сары бөдрә чәчләрен кисеп аткан. Хәзер җырчы кары прическалы. Төсе кардинал рәвештә үзгәрмәсә дә элеккечә түгел инде. Сезгә ошадымы юкмы икәнен комментарийларда язып калдыра аласыз. Күзләремә туры кара, карашыңны яшермә. Күңелеңне арнытучы газапларың бар мәллә. Күңелеңдәге төерләрне озак яшереп йөрмә. Үз-үзеңне алдап булмый, бер ялгыша күрмә. Күңелеңдәге төерләрне озак яшереп йөрмә.
olsun. Күңелеңдәге değerlerine uzak yaşarıp yürüme. Үз-үзеңне алдап булмый, бер ялгыша күрмә. Күңелеңдәге değerlerine uzak yaşarıp yürüme. Үз-үзеңне алдап булмый, бер ялгыша күрмә. Jырчы Вероника Кузнецова бик үзенчәлекле туташ. Бу аның киенүендә дә, бүләкләр ясавында да күренә. Мәсәлән, аның музыкаль десантка киеп килгән шипованный ботильоннары 45 мең сум тора икән. Аларны жырчы махсус заказ белән Америкадан кайтарткан. Тагы бер оригиналь адымы ул да булса дус егетне ясаган бүләге. Егет кеше дип тормаган, тоткан да 101 роза бүләк иткән. Алар бик авыр булган, 9 килограмм. Өстәвенә җырчы аларның саплары 1 метр иде ди. Кыз кешенең егеткә мондый бүләк эшләвенә букетны җыйган флорист та шаккаткан. Верониканы илтеп куйган таксист та шок кичергән. Ә егет исә моңа бик шатланган. Хәтта күзләре дә яшьләнгән. Күрәсезме, кызлар? Сез генә түгел, без егетләр дә бик сентименталь була алабыз. Ышанмасагыз, чәчәк бүләк итеп карый аласыз. Миңа мәсәлән. Йөрәктә сагыш буранлый, кара күңелдә ява. Син булмагач янарымда, җитми җаныма һава. Күңел ялай, җаным сызлый, белмим аңа ни кирәк. Ялгыз яшәү газабына түзә алырмы йөрәк? Һаман нечкәрә бара күңелемнең кыллары. Нигә аерды икән язмыш безнең юлларны, безнең юлларны, безнең юлларны. Йөрәктә сагыш буранлый, кара күңелдә ява. Син булмагач янарымда, җитми җаныма һава. Мин бит хәзер синнән башка чүпкә ташланган курчак. Җаннарга күмереп беткән сүнеп баручы ушак. Һаман нечкәрә бара күңелемнең кыллары. Нигә аерды икән язмыш безнең юлларны, безнең юлларны. Һаман нечкәрә бара күңелемнең кыллары. Нигә аерды икән язмыш безнең юлларны, безнең юлларны. Алдагы яңалык татар җыры фестивале хакында барыр. Белүебезчә, әлеге фестиваль татар җырчылары өчен генә түгел, татар тамашачысы өчен дә иң кызыклы һәм масштаблы чара. Татар җыры 2012-нең кайбер детальләре инде билгеле. Һәм мин аларны сезгә беренчеләрдән булып җиткерергә ашыгам. Татар җырын оештыручылар Казан Кремль белән сөйләшүләр алып бара башлаган. Хәтта кайбер документларны да имзалап өлгергәннәр. Ә менә нинди сорау буенча сөйләшүләр алып баруны төгәл генә әйтү авыррак әле. Әллә бу ел татар җырын Кремль стеналары артында үткәрергә җыйналармы? Юк икән, пирамидага чакыралар. Ә бәлки ил башына торучыларның берәрсе популяр җырчы белән дуэт башкарыр. Әллә инде кызыл кар явып, татар җырын озак еллар алып барганы өчен Гөлназга атказанган артист исеме бирерләрме? Фаразласаң, шактый вариантлар табып була. Ниләр булып беткәнен 22 декабрьдә пирамидада белә алырсыз. Җәйге болыннарда тузган акураны, күңелнең даулын кузгатты
turg'ani Мәхәббәт чәчәк Җаныма күчәчәк Ялкынлы сөюдән ни булыр киләчәк Яндырганда кидергән сөймәштердән сөйдергән синең карашың Әйтер сүзем йөрәктә сине бит миңа кирәкләр күзем карасын Яндырганда кидергән сөймәштердән сөйдергән синең карашың Әйтер сүзем йөрәктә сине бит миңа кирәкләр күзем карасын Карурманнар кишем, сиңа таба киләм Мин яратам сине, бул бәхетем диям Тузганакылар җыям, чәчләремә куям Син дигән нотлардан тынычлыгым җуям Яндырганда кидергән сөймәштердән сөйдергән синең карашың Әйтер сүзем йөрәктә сине бит миңа кирәкләр күзем карасын Яндырганда кидергән сөймәштердән сөйдергән синең карашың Әйтер сүзем йөрәктә сине бит миңа кирәкләр күзем карасын Күпләребез яратып өлгергән традицион рубрикага әйләнеп кайтыйк. Бүген мин сезгә социаль челтәрдәге берничә фотога комментарий биреп үтәрмен. Беренче шедеврның исеме Яңа Асаф Валиев. Фотоның авторы һәм постановщигы барыгызга да таныш Айрат Ильясов. Бу шибәрнәни кызыбыз кем авысында тора дип уйлыйсыз? Алина Сафиуллинаныкында. Бик тырышып карасаң, ошашлык та бар кебек. Сез ни диярсез? Әлеге фотоны мин соңгы вакытта музыкаль каймакта алып баручы буларак чыккан егет Газинур Файзуллин страничкасында таптым. Менә аны мин комментарийларга бер дә алынмыйм. Сүз уңайыннан сез Газинурны бер кемгә дә ошатмыйсызмы? Шул менә. Бүген кунак клип рубрикасының герое Фарух Камилов. Әлеге егет Ташкент шәһәрендә туып үскән. Яр җырчының иҗатына зур йогынтыны әтисе ясаган. Шоу бизнес телендә әйтсәк, Фарухның продюсеры нәкъ тә аның әтисе. Алар хәзер икесе дә бергәләшеп концертлар куялар икән. Әлегә Үзбәкстанның яшь йолдызының 2 альбомы 20ләп җыры бар икән. Хәзер әйдәгез җырчы белән якыннанрак танышыйк. Аның Кил дип аталган җырына клипны карап үтик. Ko'zlaringdan yoqadi yuragimni yoqadi bu jodu nozlaring kuydiradi jonim nozikina yorim ro'paramdan ko'ringan nursan chiroyingga yana maftunman sevdirasan beg'ubor gulsan nozikina yorim nazar etib kel nozikina yorim kel nozli mehribonim kel o'zim intizorman seni nozingga yonaman takror shirin nozlaringga maftunkor o'qu nazaringga ishqingda yetma bedavo nozikina yorim keragimsan ko'zimga nurday hayotimga o'tda zarur san beqarorman tuni qo'shunday nozikina yorim ro'paramdan ko'ringan nur san chiroyingga yana maftunman sevdirasan
Гадәттә Тыма программасын караучы кызлар теге яки бу җырчы егетне кунакка чакыра дип аптыратып бетерәләр. Егетләр дә аптырата һәм күбесенең аны күрәсе килә. Егетләр, теләгегезне үтим, кунакта Гөлназ Батталова. İki yazmışsa izledik izlerin yokka lakin yoldaşma Güzlerin sözlerin boşka Rızasılaşta Hıyalımı etmem sana başka Küpme yaralar düzdüm Yazmış yolunda küttüm Yıllar ayırdı bizni Gökten yıldızlar yanmay Balıklar hislerini qoplay Gökten tamşı bulup Namaz hem yumaz min bargan izlerine İki yazmışsa izledik izlerin yokka lakin yoldaşma Güzlerin sözlerin boşka Rızasılaşta Hıyalımı etmem sana başka İki yazmışka izledik izlerin yokka Yoldaşma Güzlerin sözlerin boşka Rızasılaşta Hıyalımı etmem sana başka Гөлназ Батталова бүгін бізде қонақта. Рахмет Гөлназ келгенің үшін. Рахмет чакырган өчен айбас. Ничегрәк хәлләр Гөлназ? Бик күркәм күренәсең комплиментыңнан. Новый образ. Яңа образ, яңа. Һич миндә дә яңа образ, кстати. Ничегрәк? Ну сине кайбәтрәк инде. Минем хәле узын чәч юк. Гөлназ, соңгы арада нәрсә шушы 2 елда син яшьләр арасында бик популярлашып киттең. Бу берәүгә дә сер түгел. Клиплар чыгардың, җырларны даими рәвештә чыгарып торасың. Әмма соңгы арада, соңгы шушы, әйтик бер ярты ел эчендә генә булган яңалыкларың нәрсәдән тора? Нәрсәләр эшләдең, нәрсәләр эшләргә җыенасың? Менә яңалыклар. Яңалыклар, планнар зур. Мин яңа җырлар язам. Менә чыкты җыр, әйткән сүзләрен. Бу җырны ишеттем мин, бик матур җыр. Һәм тагын да 2 премьера көтелә. Бу шундый баллада стилендә җырлар. Син күбрәк үзең танцеваль стильдә иҗат итә идең, синең күп җырларың бар. Синең әлбәттә митлек формасындагы җырларда шушы чыгачак 2 җыр баллада бу шулай. Әйе, һәм берсен мин үзем яздым. Менә Гөлназ, мине иң кызыксындырган сорауга без кинәттән генә килеп кердек. Моңарчы син үзең язмый идең, сиңа язып бирәләр иде җыр. Авторлар эшлиләр иде. Хәзер син инде үзеңдә композитор буларак та, текст авторы буларак та иҗат иттең, Минем ниме? шундый беренче опыт. Бу синең ничек? Син элек үзеңдә шушы композиторлык сәләтен, шигырь язу сәләтен сизә идеңме, әллә исә менә миңа үзем язган җыр кирәк дидеңме? Минем шундый хыялым булды. Үзем язарга һәм мин бер ярты ел буе яздым. Так. Чөнки мин бит композитор түгел, миңа авыр булды. Ләкин мин Моны эшләдем. Кайчан көтәргә бу премьераны, кайчан чыга? тиздән һәм мин аны язып бетердем. Студияда яздым. Яздың һәм яздырдың, дәйме? Яздырдым, әйе. Һәм инде көтәбез. Кайчан була? Ничә айдан? Датасы бармы түгел? Юк, датасы юк, ләкин тиздән. Менә әлеге җырны язганда син әйтәсең бит, минем композиторлык сәләтем, композитор түгел мин дисең, бәлки берәрсе булышкандыр, яисә син берәүнең дә булышуына карамыйча үзең яздыңмы? Мин үзем яздым, ләкин минем дустыма алмасыны бүлдем, беләсең син. Мин аны күрсәттем, барамы, юкмы, ул мине шундый направлять итте. Бу шигырь буенча, музыка буенча. Шигырь буенча, чөнки мин татарча бик Бик әйбәт беләм, шуның өчен бергәле яздым. Көй буенча? Көй буенча үзем. Башта мин көйне яздым, һәм аннан соң сүзләр яздым. Гөлназ, көй җыр әле моңа әйләнеп кайтырбыз. Мине хатаган бер сорау кызыксындыра, моның турында без Тымада күп сөйләдек. Гөлназ бүгенге көндә Мәскәү ГИТИС студенткасы. Ничек булып чыкты бу хәл? Ничек итеп сине юллар Казаннан шактый ерак булган Мәскәүгә илтте һәм булман ничек менә бу фикергә килдең син ГИТИСка керергә дигән? Мин 3 ел ГИТИС турында янып йөрдем. Син керәсең килде анда? Әйе, әлбәттә, Монда мин Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать Кулек дип әйтәбез инде без аны. Кулек. Һәм анда укыйм.
Ләкин минем актриса буенча да үсәргә теләк булды. Һәм мин 3 ел бу хыял белән янып йөрдем. Менә син 3 ел янып йөрдем дисең. Менә 3 ел буе син ничек анкеталар яздыңмы? Яисә барып, мине алыгыз дип ишекләренә шакыдыңмы? Контактта языштыңмы алар белән? Ничегрәк булды ул? Ел сайын Казанда йолдызлык фестиваль үтә һәм анда суперфиналга кафедра җитәкчесе Михаил Борисов килә. Беләбез без ул Михаил Борисовны. Борис Михаил Борисович. Һәм ул үзенең ошанларын ул чакыра. Син ышадың инде аңа. Мин ышадым. Һәм пробага килдең син. Килде. Май аенда мин пробага бардым Мәскәүгә һәм бөтенсегә ошадым. Гулнас. Супер. Кил. Бу нинди факультет бу? Менә бу. Факультет эстрады. Эстрада. Артист эстрады булачакмын. Бу артист эстрада сәхнәдә җырлыймы ул, киноларда төшәме ул? Менә ничек аңларган? Да, мюзиклар һәм шундый музыкаль спектакльлар. Без югалтмабызмы Гөлнас Батталованы? Менә хәзер татар эстрадасы сиңа күнекте, сиңа яләнде, синең җырларыңны тыңлый, ишетә, ярата, сагына. Син хәзер шуңа гына кирип китеп, югалтмабызмы берәр көнне без? Мәскәүгә китеп бармассыңмы? Менә синең планнарыңны син бүлдеңме берәр ничек? Планнар зур. Һәм ул Мәскәү белән Бәйле. әйе. Сен бүгенге көндә бездә дә укыйсың. Нигә алайса хәзерге вакытта Мәскәүгә генә китмәдек. Менә әйтик, син хәзер Казанда да торасың, Казанда да укыйсың. Мин Казанда укыйм һәм 2 шәһәрдә хәзер инде яшим. Казанда, Мәскәүдә. Нишләп Мәскәүне генә сайлап алмадың? Менә аларга да гәрдә синең хыялың булган икән. Мәскәүгә килдең, Мәскәүгә китмәдең дип әйтәсең. Мин ГИТИСка заочка кирергә теләдем һәм анда баргач мин барысына ошадым һәм миңа Гөлнас юк, сиңа очка кирәк, каласың, укыйсың, барысы да әйбәт була, актриса булачаксың. Ләкин бу минем планнарымда юк иде һәм мин заочка күчтем. Юк, заочка сиңа бит бербер шушы тулайым. Профессияң ничек? Әйе. Әзер түгел Мәскәү өчен. Белмим ничек итәргә, мин әзер түгел. Монда тәмамлыйм институтны һәм аннан соң ала берсе бар. Монда син укыйсың 4нче курста, тегендә укыйсың 1нче курста, әле шуңа өстәп тагын укыйсың син Институт экономика правильное право 2нче курста. Менә шулай җәмәгать, әгәр дә вакытыгыз күп икән, кирегез күп итеп укырга. Гөлнас, синең вакытың каламы укудан тыш иҗат белән шөгыльләнергә? 3 Нәрсә шушы институтка синең Казандамы? Соңга әйткән. Берсе Мәскәүдә, икесе Казанда. Укый, белмим, син иҗатка, шәхси тормышка, дүнең шөгыльләреңә вакыт каламы? Кала. Җырлар язарга да вакыт кала икән. Рәсмит кала. Әле аңа степ син әле соңгы арада менә үзең әйткән идең, йөри башлаган идең фитнес залга, әйме? Әйе. Аңа да вакыт кала дисең. Фитнеска нәрсәгә йөрергә? Табамын да. Мин шундый. Менә карап торам, сине фитнеска йөрергә, белмим, монда куда дальше дип әйтәсең килә минем. Тагын каян эшләтергә монда. Нәрсәгә фитнеска барырга булдың? Тонус булырга тери. Тонус, танцы, бокс. Кирәк шакта. Бокс? Әйе. Алайса мин бераз кырыгарак китәм. Бокс, йога, мин ашыл. Гөлнас, менә хәзер синең шөгыльләреңне белдек, укыган җиреңне белдек. Синең гомумән менә көн графигы ничек үтә икән? Мин генә кызыксынмыйм, менә монда Чирмешән районы Иске Бүкән авылыннан язалар безгә онлайн безнең Шамил исемле тыңлаучыбыз. Гөлназның көн графигы ничек каралган икән? Яисә бармы икән графиклар безгә? Ул төрле. Чөнки мин бераз соң кайтам дигән һәм йокларга да яратам. Йокларга да яратам. Ләкин миңа барысында да өлгергә кирәк. Һәм бүген син минем планнарымны боздың. Чөнки мин белмәдем монда килгәнем өчен. Килеп. Син планнарың бар иде? Әлбәттә, мин бит хәзер инде укыйм, шундый укуга кирдем, укуга тотындым, чөнки миңа хәзер бит сессия китерергә кирәк. Безнең октябрь аенда Гөлнас Батталова ниһаять укырга тотынган. Октябрь уртасында. Бер ай калган һәм ноябрь аенда мин киләм Мәскәүгә. Ничә айга? Бер айга. Демәк, сине бер айга югалтачакбыз без. Бик күңелсез факт, әлбәттә. Гөлнас, син кулыңдан тотып торасың баядан бер нәрсә. Селфисең нәрсә? Әйе, мен баядан бер карап торам. Нәрсә алып килгән икән Гөлнас? Мин буш плар белән килмәдем. Шундый подарок. Сюрприз мәллә? Әйе, синең шундый. Мин
Мыйкамания булды. Мыйкамания? Туктале, карый әле, нәрсә бу? Менә сиңа пример. Туктале, киеп карыйк. Менә Килешәме? китеш. Кара, шуннан да Гөлназ бик зур рәхмәт. Мыйкамания дигәнне менә бүген махсус кырынып килгән мин мыйкны карап аттым. Бу мыйк миңа бик килешә. Бу мыйкны минемчә тагып йөргә кирәк була. Мен бик зур рәхмәт Гөлназ. Моңа кадәр минем мыйкка мәхәббәтемне күп кеше белә, ләкин мыйк бүләк иткәннәре юк иде. Шуңа күрә үзем үстерә идем. Бүләк алып килгәне бар иде миңа Мурат Гайсинның, ул миңа бик тә оригинал бүләк алып килде, компакт диск. Бик оригинал бүләк. Мунир Рахмаев алып килгән иде миңа, Төркиядән алып кайтты ул 2 фил. Чын түгел. Сувенир формасында 2 фил. Менә мыйк шуны да миңа бик ошады. Бу мыйкны мин менә монда ябыштырып йөрәчәк мен Алла бирсә. Алла бирсә бик зур рәхмәт, моны кырыган укып торыйк. Мыйк образ бит инде, белмәм. Син үзеңнең образ үстендә эшлисең. Менә монда инде син эшлисеңме дип сорап бирәсең, син үз образың үстендә һәрвакыт эшлисең, һәрвакыт син төрле чараларда, яңа киемнәрдә, яңа образларда күрергә була. Син моны өстендә үзең генә эшлисеңме, яисә шул ук менә хәзер безнең җырчылар арасында популяр бит инде, нидер дизайнерлар белән эшләү, стилистлар белән эшләү. Менә мин стилистлар белән эшләмим. Килеп чыгам юк белмим. Син эшлисеңме стилистлар? Минем үзем дә яхшы вкус. Һәм ләкин стилистлар да ярдәм кирәк инде. Менә кардинал образда берәр ничек үзгәрергә исәбең юкмы синең? Әйтик, чәчеңне буятырга. Әйе, бар минем шундый хыялым рыж булырга. Бу җирән була бу. Җирән булырга. Ләкин мин әле әзер түгел шундый адамга. Беләсеңме, син әйттең бит, әле мин Мәскәүгә китәргә тулысынча әзер түгел идең. Бәлки синең Мәскәүгә киткәчтен әлеге хыялың тормышка ашыр. Син җирән булырсың һәм Игорь Николаевка ошасын өчен бәлки мыекта үстерерсең. Шундый җирән мыеклы Гөлназ Ватталова. Игорь Николаевка ошар. Сиңа ничек бу бурыс? Миңа бик тә килешә. Миңа минем кызыктан сиңа бик тә килешәчәк. Мин дә мыеклы булам, син дә мыеклы буласың. Мыеклылар басачак безнең эстраданы. Гөлназ, тагын бер сорау килеп ирешкән безнең монда тыңлаучылардан, инде бу юлы Балтачлар кызыксыналар. Гөлназ нинди телләрдә җырлар башкара дигәннәр. Менә беләбез, татар телендә җырлыйсың, бик матур. Шуңа өстәп әле нинди телләрдә? Рус телендә әлбәттә. Инглиз телендә. Итальянча. Итальянча җырлыгым юк, ләкин Испан телендә җырлаган бар. Носа. Носын җырлаган бар менә синең. Тәрҗемәсен беләсеңме соң җырның? Мин борын турында дип уйлап торган идем ул җырны. Борын турында җыр. Тагын нинди телләрдә? Башкорт телендә. Башкорт телендә. Ничек инде башкорт телендә җырламыйсың? Сез бит әле Радик Юльяхшин белән дуэт та бар башкорт телендә. Әлеге дуэт ничек туды? Башкортта яшәгән егет белән ничек итеп сез бергә язырга булдыгыз җыр? Без Казанда таныштык. Бу Казанга ничек килеп чыкты ул моңа? Ул яңа елны каршыларга килдем. Шакырган идегез бузан? Юк. Үзе килде дә чыкты. Исәнмесез, мин Радик Юльяхшин, мин сезнең белән яңа ел каршы алыйм. Юк, без вечеринкада таныштык. Илназ Сәфиуллин оештырган вечеринкада. Һәм мин аның турында ишеткәнем бар. Һәм инде ул шундый якын стильдә эшли, минемчә. Һәм без шулай таныштык. Һәм Айнур бер шундый идея килде аңа. Әйдәгез, мин сезгә дуэт язам. Һәм язды. Бүгенге көндә әлеге җыр менә да интернеттагы, ялгышмасам, бер группада үткәрелгән сораштыру буенча әлеге җыр шушы җәйнең беренче урынына чыкты, әйме? Әйе. Хит дияргә. Песня года. Җырта ел җыры булды инде, буйма. Әлеге җырның дәвамы булачакмы? Бәлки клип чыгар әлеге җырга? Клип белмим инде. Без әзрәк төшердек, ләкин җәй үтте. Бәлки кыш көнендә ул чыга. Кыш көне клип чыкса, урынсыз булыр кебек тойлаймы? Президент шундый. Җәйне сагыныгыз әле дигән лозунг астында. Икенче бәлки планнар Радик белән бергә эшләргә. Яисә гомумән, менә син һәм башкорт егете белән эшләдеңме? Бәлки чуаш егетләре белән, мары егетләре белән, казах егетләре белән ыздырга исәбең юкмы? Менә тәкъдим иткәннәр юкмы? Берәр җырчылар арасында сиңа тәкъдим ясаганнар юкмы? Гөлназ, әйдә бергә дуэт башкарыйк әле. Әйе. Кем? Мин түгел. Син түгел. Мин түгел. Син. Без җырладык. Без кайчан җырладык? Ой. Без нинди дуэт җырладык? Җырладык инде. Без За кулисами.
Татар жырының, татар радиосының 10 елларында жырладық. Әйе. Мен Хәтерлисең. моны хәтерлим, әлбәттә, татар радиосының 10 елларында ничек хәтерләмисең икән? Хәзер инде Илгиз Шөһрәтов белән дуэт көтелә. Хәзер без дуслар дип атала. Әлеге сезнең белән дуслар түгел икән. Юк, Лексин без ул. дуслар, ләкин җыр атала. Ага, Хәзер без дуслар. Һәм инде Салават Фәтхетдинов белән. юк, Миниханов белән ала берсә, без планлаштырабыз дуэт язарга. Салават. Шундый салмаграк, шундый җыр булачак. Гөлнар, синең беренче клибыңны без күрдек. Туман сыман дип атала әлеге. Клибың, дөресен әйткәндә, ул башка клиплардан аерылып тора. Ул ниндидер икенче форматта төшерелгән, икенче стильдә. Үзең нинди стильдә бәялисең әлеге клипны? Ул шундый фәлсәфи стильдә. Аны беләсеңме, аны төрлечә аңларга була минемчә. Анда ниндидер бер мәгънә юк, бер сюжет линиясе юк. Аны кем ничек аңлыйсы килә, шулай аңлый. Әйе. Син алдагы яңа төшерәчәк клибыңны да шул ук стильдә төшерәсең киләме? Яисә инде күбрәк попса, бездә өйрәнелгән матур картиналар белән төшерәсең киләме? Әйе. Алдагы минем планнарымда яңа клип төшерү бар һәм мин попса стильдә инде аны эшләячәкмен. Матур картиналар, машиналар. Син бит сәпит белән төшерәсең килә. Әйе, велосипед. Шулай төшерәсең килә? Сәпит, татарча велосипед сәпит була. Әйе. Попса стильдә аны эшлим. Чөнки ул барысы да ошый дип уйлыйм. Теге барысына да яратырлык. Менә теге алдагы клибыңны кемдер кабул итмәскә мөмкин. Шуны да фәлсәфи булган, шиме? Монысын син бөтенесенә ошый торган шундый хит клип итеп эшлисең киләме? Җыры билгелеме? Җыры билгеләмәгән. Бәлки язылмагандыр әле. Язылган. Язылган? Әйе. Син хәзер әйтә аласыңмы, нинди җырга төшереләчәк? Минем җырыма бәлки аны яңа җырыма исем юк әле. Без сүзләрне Шакур белән яздык, Алмаз Курбанов. Һәм музыкасын миңа минем дустым Вил Червинский язды. Вил Червинский, Владимир Ильич Ленин Ленин. Червинский. Әйе. Син бит әле шуны да әйтеп узасың килә, менә Вил дигәч искәртеште. Вил, ялгышмасам, мин ул малай белән таныш. Ул эшли кайда эшли әле ул? Маркс бар бендтә. Марс коллектив әйе. бар. Бу Һәм без анда шундый жанлы музыка, Әйе, жанлы лайф музыка ансамбль. жанлы фортепиано, гитаралар, барабаннар, менә шундый шын коллектив жанлы музыка бирә. Шиме, син вокалист бу группада. Әйе. Әлеге коллективка син ничек килеп эләктең? Менә шулай ук команд тыз-быз йөрүче кыз инде син Гөлназ Батталоваймы? Гитиска да барасың, монда да буласың, тегендә дә буласың. Ничек итеп тагын үзеңдә ниндидер бер жүләрлек табып әлеге коллективка килеп эләктең син? Мин аңа бу коллективка кастинг аша эләктем һәм мин анда бу минем хыялым булды, чөнки ул бит компьютерда язган аранжировка түгел, ул бит шундый жансыз музыка түгел, ул Жанлы. жанлы музыка. Әйе, анда чын гитара, чын фортепиано, чын саксофон, бу рәхәт, күңелемә рәхәт җырларга. Үзең бер инструмент уйныйсыңмы? Әйе, мин фортепиано уйныйм. Пианино дип әйтәм, пианино дип әйтәләр. Фортепиано. Пианино түгелме? Юк. Һәм инде әзрәк кенә гитарада уйныйм. Монда килүче җырчыларга күп вакытта бирергә туры киләлеге сорауны сиңа бирмичә үтә алмыйм. Менә кайчан гына контактка керсәң дә синең статусың онлайн. Менә хәзер дә кирип карадым мин синең страничкаңа. Монда да Гөлназ Батталова син кайда утырасыңмы? Онлайн күрсәтелә. Син вакыт калмый дисең. Ничектер укыйсың син, җырлар яздырасың. Син шул арада ничек итеп интернетка да вакыт табасың. Һәм Интернет ул бик күп вакыт ала. син интернет синең өчен нәрсә? Ул кайбер кешенең бит була шундый интернетомания дигән, ниме? Син интернетсыз Синең яшәп наркомания, минем интернетом. интернетомания. Син нишлисең интернетта гадәттә? Белмим. Чынлап. Музыканы тыңлыйм. Дуслар белән аралашам. Юк, теге аерым берәр нинди куелган максатларым юк. Менә интернет минем өчен минем җырларны тарату чарасы. Мин кайбер җырчылар бит башлый, теге яңа җыр яздыралар, бөтен кешенең стенкаларына ата башлыйлар җырларны. Мин шундый поленилась тем кылатырга һәм үзем битендә чыгардым да. Интернет, синеңчә интернет менә бүгенге көндә радио, телевидениедан тыш синең интернеттан яшь җырчыларны популярлаштыру чарасы буларак интернет файдалай берме ул синеңчә? Бүгенге көндә. Зур роль уйный хәзер.
Gülnaz belki күпләр белмидер, ләкин беразына искә төшерәсе килә, искәртеп үтәсе килә синең географияңны, географик биографияңны дип әйтәйинме? Чөнки син үзең бит тумышың буенча Казан кызы түгел. Мин шундый Сөйләп күрсәт әле менә шушы географик биографияңны. Башкирия, Чаллы, Казан, Мәскәү кызы хәзер инде. Мин Башкириядә тудым, Чаллыда үстем. Казанда яшим. Һәм Мәскәүдә кияүгә чыгачакмын дип әйтәсең. Бәлки шулай димме теге. Берәр пляж продюсер эләктерсә. Ничек карыйсың моңа? Әйдә шул темага әзрәк кенә сөйләшеп алыйк та иң кызыксындыра. Чөнки менә мине нәрсә өчен мин сине монда чакырдым? Бик күп егетләр Гөлназны чакыра әле, Гөлназ Батталовны чакыра әле кунакка диделәр. Чыннан да бу шулай. Әлбәттә алар кызыксынадыр инде. Синең киевдә түгел икәнлеген беләләр. Гөлназ Батталова кайчан бу менә бу бармагына Кидем инде уже. Ул бит алтын түгел. Планнарымда юк кияүгә чыгарга. Әлеге вакытта. Планнарда кияүгә чыгыра юк дисең, ләкин шулай да планнарыңда бардыр. Гаилә корып, шушы гаиләдә булдыр әлбәттә балалар. Ничә бала булуын теләр идең? 3 бала телим. 3. Бу малайлармы, кызлармы? Кызлар да, малайлар, миңа кыз да, улым кирәк. Менә күпләр, менә беләсеңме, әле бала туган шук, кияүгә чыккан шук хыяланалар, менә минем кызым туса, мин кызны балетка бирер идем. Малай туса, малайны каратега бирер идем. Бәлки син шулай үзеңнең фикерләрең бардыр. Минем шул хыялым, минем балаларымны музыкаль мәктәпкә йөртергә. Бөтенесен. Юк. Кызым җырлаячак. Димәк, беләсеңме, Шундай матур итеп, киендереп принцесса булып җырлый. Мин принцесса Гөлназ Батталова. Ну юк инде, бәләкәчән. Малай нишли? Малай, белмим. Малай баянда уйный. Юк, баянда. Спорт, Спорт белән алып шулай хоккей. банкта эшләсәң булган. Алай да ярыймы? Юк, әле беләсеңме, сирәк очрак, чөнки гадәттә киләләр җырчылар инде. Менә мин үземнең баламны шушы юл буенча китүен теләмәс идем. Мин беләм җырчы тормышы авыр икәнлеген, шуңа күрә аның җырчы булуын теләмим, ләкин үзе сайласын дип әйтәләр. Ә син инде кызыңны җырчы бул. Теләге булса, ләкин мин үзем бәхетле. Мин бу юлга баргач, мин бик бәхетле һәм минем балаларым бу юлны сайласалар, алар да бәхетле булырлар дип уйлыйм. Бәхетле булырлар, Алла бирсә, Гөлназның әле тумаган балалары. Ә хәзер без бәхет теләсәк буладыр безнең инде туып, үскән, буйга җиткән һәм безне менә әлеге минутларда карап утыручы малайларга, кызларга. Аларга нәрсә теләр идең, Гөлназ? Кадерле дуслар, бәхет сезгә, сәламәтлек һәм яхшы музыканы тыңлагыз. Яхшы музыка ул нинди музыка? Ул Гөлназ Батталова музыкасы. Тума программасында булды безнең Гөлназ Батталова. Һәм мыек, рәхмәт Гөлназ килгәнең өчен. Синнән яңа иҗат җимешләре көтеп калабыз. Рәхмәт. Рәхмәт сиңа. Юкка чыкты кочагымнан Синең йөрәгең кабат кайтмас күңелемә Әйткән сүзләрең бик янымда булсаң гына Тоям бәхетне, ләкин югама ялгыз калдырма Мине мәхәббәтне Кит yanımdan seni sağlandırma Yuk yalanma sen Akşamdırma Git yanımdan sen Kire kaytma Kire kaytma
Бүгенгә бүлешер яңалыгым бетте кебек. Димәк, сезнең белән сау булашырга да вакыт. Тик аңарчы үзебезнең сайтыбыз tmtvonline.ru һәм ВКонтакте сайтындагы официаль группа турында искәртеп узыйм. Үзегезнең сорау, тәкъдимнәрегезне, идеяләрегезне нәкъ менә монда юллый аласыз. Сезнең белән булдым мин, DJ Вас, икенче атнага кадәр. Пока.